Фидакар хезмәте изге эштәр менән якташлар арасында якты нур булып һакланган, бихисап етемнәрне тәрбияләп олы тормыш юлына сыгарган һәләтле педагог, заманында Темәс балалар йортының алыштыргыһыз директор булып эшләгән Гайникамал Юмагулованың хәтер кисәһе үтте. Уны Темәстәр «Рәхмәт һиңә иләсә» дигән исем астында зурлап үткәрде. Сара Гайникамал Юмагулованың һәм балалар йортында тәрбияләнеп, бүгенге көндә бакыйлыкка күскәндәрнең рухтарына аят багышлау менән башланды. Кисәлә педагогтың кызы һәм кияве, Мәскәү калаһыннан Клара һәм Салават Әминовтар, уларның балалары, гаилә дуслары, хезмәттәшләре, укучылары катнашты. Моя мама, Юмагулова Гайникамал Зариповна, я единственная ее дочь, Клара Бухаровна, вот похоронена на этой земле. Я очень благодарна, что вот этот день настал, когда вспоминают ее всем районам. Авыл халкы уны бер вакытта да онытмай, уны һәр вакыт искә ала. Бу байрам әлбәттә балаларны киләсәк буында ошо үзебезнең тарихи шәхесләр күктәрләү өчен зур өлге булыр дип ышанабыз. Хезмәт юлын Темәс мәктәбендә башлангыч класстар укытучысы булып башлаган Гайникамал Зарипов кызына тагы ла яуаплырак эш хикмәтелә Темәс балалар йорты директоры итеп тәгаенләнә. Гарәсәтле һугыш елларында авыр корылык, аслык кисерергә туры килә. Яшь директор тиз арала үзе күк булдыклы, егәрле, етем балаларга ата-әсә йылыһын биргәндәй бердәм тәрбиячләр коллективын туплай. Alnanan aşıl ifrit yaptım. Yıttımdың персонандары алмаш килмеш халат менән генә ашатып мине аякка бastырдылар. Абактан дисәң әлеңдә. Эсей дип улым мин минең артымдан да калмай йөрүм. Ярдәм иткән генә килеп торды. Рәхмәт иләсә. Бар өчен рәхмәт. Үз осырының Макаренкаһы булган тыңгыһыз педагог балалар йортында 13 ел эшләү дәверендә бихисап балаларны үлемдән коткара. Улар өчен вакытын да, һаулыгын да йәлләмәй. Халкы мәнфәгатенә хезмәт иткән тыңгыһыз педагог, улы йөрәкле ил әсәһе Гайникамал Юмагулованың исеме бүгенге көндә лә халык телендә, халкы йөрәгендә. Айгөл Идербаева, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар хезмәте.